Дыуан башкорт кабиләһе. Әйле башкорттары төркеменә карый. Дыуан-дыуанай ырыудары бер тамырдан сыккан ырыудар. Дыуанай ырыуы ике һүздән, дыуан һәм әй һүзеннән килеп сыккан. Һуңгы исәпләүләр буенча дыуан ырыуы башкорттары 40 мең тирәһе. Дыуан тиһәк шунда ук Дыуан районы күз алдына килә. Ләкин ырыу менән район исеме арасында бәйләнеш юк. Дыуан башкорттары Башкортстанда Кыйгы, Сакмагыш, Кушнаренко, Мәсетле, Благовар һәм Балакатай районнарында яшәйдер. Дыуан ырыуы Табын ханлыгына караган 17 ырыуның береһе булган. Табын ханлыгы Урал елгаһы үзәненнән башлап Иртыш елгаһына тиклемге ерләрне биләгән. Табындарның ата-бабаһы Майкыбый, ә Дыуандарның ата-бабаһы Кормый булган. 13-14 буаттарда Дыуан ырыуы башкорттары Агыйдел елгаһының урта агымында урынлаша. Дыуан исеме менән бәйле олыстар күп булган, тимәк улардан гердәре лә күп булган. Өфө өйәтендә Дыуан олысы, Златоуст өйәтендә Дыуан һәм Дыуан мәсетле, Стәрлетамак өйәтендә Дыуан Табын волысы булган. Дыуан башкорттары Рус дәүләте гаскәриягында күп һугыштарда катнаша. Польша походында, 1812 елгы Ватан һугышында, Француз яуында 4-нче башкорт полкы командиры, поход старшинаһы Асылгужа Бакиров танылу яулай. Каһарманлыгы өчен 3-нче дәрәҗә Изге Анна ордены менән бүләкләнә. Асылгужа Бакировтың полкы Парижга тиклем барып итә. Уның үзенә һәм улдарына дворян хокугы бирелә. 1773-1775 елгы крестьяндар һугышында ла Дыуан башкорттары күп катнаша. Пугачевтың 2 полковниги Ишмән Иткулов һәм Мисхәт Миндияровтар да Дыуан ырыуынан сыккан. Бына шундай яусыл, Дыуанмал, гадел булган Дыуан ырыуы башкорттары. Гаилә тамыры. Фотосессия. Сакмагыштың матур гаиләләре йыелган. Һәр беренең тамыры Дыуан ырыуына барып тоташа. Без Дыуанай ырыуына вәкилдәре булуыбыз менән бик шатбыз, горурланабыз. Тормыш иптәшем Радик Мәксүдәт улы менән без 35 ел гомер итеп, 2 ир балага гомер бирдек. Бүген инде менә мондый байрам сарыгында өлкән улыбыз Руслан гаиләһе менән тормыш иптәше киленебез Раушания һәм ияндәребез Данияр улы, Искәндәр һәм төпсегебез Надир. Бәләкәй генә авылда яшәһәк тә, авылда үткән мәдәни сараларда гаиләбез менән сыгыш яһайбыз. Район конкурсларында, республика гаилә конкурсында катнашып, без инде 2нче урын алып, лауреат исеме яуланык. Мин акыллы, уңган Гафаровлар гаиләсенә килен булып төшүмә бу елны 9 ел була. Безнең гаилә девизы алдашмаска, адашмаска, авыр чакта ташлашмаска. Biz иптәшем белән 5 бала үстерәбез. Гаиләбез бик актив, төрле район күләмендә, республика күләмендә конкурсларда катнашабыз. Бик татулар, инде бер-берсенә шулай ярдәм итәләр. Иптәшем дә балаларны карашырга миңа ярдәм итә. Мин үзем гимназиядә эшлим, балалар белән эшлим. Төрле милли киемнәр тегергә өйрәтәм. Ул киемнәр белән без республика күләмендә генә түгел, ил күләмендәге конкурсларда да катнашып, призлы урыннар алдык, гран-прилар алып кайттык. Безнең гаиләдә менә ырулар катнашкан дип әйтсәң дөрес була. Үземнең әнием минем Елан ырыуыннан, әтием Юрматы, иптәшем Гилдәк. Без шәҗәрә эшли башламадык әле. Чөнки менә үзебезнең тарихны әле яңарак кына менә үрәнеп, мәгълүматларын туплай гына башладык. Без 11 бала тәрбияләйбез. Тырышабыз һәрбер чараларда катнашырга. Балаларыбыз да актив, мәктәптә дә, университетларда да, эш урыннарында да, хәрби хезмәтләрендә дә үзләрен күрсәтеп яшиләр инде. Без бик тату гаиләбез. Минем балаларым иҗади кешеләр. Безнең инде идә традиция дип әйтәм булса да, безнең улым хореографический колледж биткән. Кызым белән бергә тиз генә бию салып, бәйрәмне шулай матур итеп оештыралар. Мәндәр Карабаев, Дыуан олысы старшинаһы, 1735-1740 елларда башкорт ихтилалы итәкчеләренең береһе. Каратабын олысы старшинаһы Юсуп Арыков менән бергә Сибир дарыгы ихтилалын җитәкләй, халык азатлыгы өчен көрәшә. 1773 елның яйында ихтилал башлыктары Бәпәнәй, Төлке Сура менән бергә яу саба. Бөрө, Красноуфимск, Көңгөр, Уса калгалары һәм Өфө ярының башка авылдары өчен алыша.
Мәндәр Карабаев 1738 елда Себер даругаһы баш күтәрүчеләрен җитәкләй. Батша хөкүмәте сыгарган карарларга, халык исәбен алуга каршы сыга. 1739 елның көҙендә Ҡараһаҡал яуына ҡушыла. Дыуан ырыу старшинаһы Мәндәр Карабаев Тубыл йылғаһы буйында Павлуцкий ғәскәренә ҡаршы яуҙа һәләк була.